Бүгінгі тапшыруыбызны башлап җибәреп, һәммәгезгә дә имин көннәр телим. Һәм беренче сәламебезне Ульяновск шәһәренә юллыйм. Урта Терешка авылында туып үскән Иркә Алиевна Сулейманова бүген матур туган көнен каршылый. Аны ихластан гомер бәйрәме белән әнисе Фирүзә Абдрәүфовна Файзуллина, тормыш иптәше Руслан Рөстәмович, кайнанасы Рита Мясумовна, апасы Римма Мясумовна, карт кыдагы Тәскирә әби, бер туган апасы Алиева Зөлфия Алиевна, тормыш иптәше Руслан, балалары Марсель, Салават, Әлфинә, Каргалидан әбисе, бабасы һәм абыйсы Рафик котлыйлар. Безнең яраткан кешебез, кызым, сөекле хатыным, сеңлебез, апабыз Иркә. Ирегеле сәламнар белән сиңа кайнар котлаулар да бүген ирештерәсе килә. Син кечкенәдән үк бик тыйнак, сабыр, акыллы, гүзәл бала булып үстең. Гомердә дә якыннарыңны рәнҗетерлек сүзләр әйтмәдең. Бүген дә без сиңа карап гел сыкланып яшибез. Кадерлебез, алдагы гомереңдә бары имин көннәр телибез. Якыннарың сине хөрмәтләп яратсыннар, кәефләрен төшерә торган хәбәрләр ишетергә язмасын. Бәла-каза синнән ерак йөрсен якыныбыз. Җәй кояшы бик кыздыра, синдәй кешеләр сыман. Бары җәй аенда гына гүзәл балалар туган. Июнь аенда китердек сине балам галәмгә, шушы көннән бүләк иттең олы бәхет гаиләгә. Телибез ихлас күңелдән сиңа олы бәхетләр, язсын бары сиңа алда шатлыклы киләчәкләр. Елмай да көл, моңайма син, күр матур дөнья балам. Ихлас күңелдән саулыкны мин сиңа теләп калам. Котлы булсын туган көнең, саулыгың арта барсын. Булган кайгы сагышларың бик ерак артта калсын. Кадерле Иркә Алиевна, якыннарыгыз сайлаган матур җырны сезгә бәйрәм бүләге итеп ошырабыз. Бәхетле булыгыз. Сәлам. Гадәтләрне саклыйбыз, авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч почмак бәлеше пешереп, икеш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчы, авылның кызлары без. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Авылның йылдызлары, авылны гүл бакча итә, кызларның булганнары, шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Сыерында савабыз, без пешәнендә чабабыз. Кирәк икән әле хәтта утынында ярабыз. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йылдызлары. Авылны гүл бакча итә, кызларның булганнары, шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Өлгür егетләр ярый, чибәр авыл кызларын, саклап яклап яшәр өчен җирдәге йылдызларын. Уңган тырыш булсын һәр чак авыл егет кызлары, гөрләп балкып